Xeyirli imin jımğa kişi barığızga da efirda Soba Dulkınları televideniyesi hem Otna informasyon programmısı. Bugünkü çıgarılışta avul hujalığı hizmetçenleri yazgı qır işlerini әзірләнә. Соңгы günlerde söwde noktalarında ajiotaj, gündən gün beyeler üse. Növruz kile Növruz rayondaşlarыбыз burunғы yazgı beylemni qarşı alırga jıyına. Әлеге һәм башка яңалыклар турында киләсе минутларда тулырак сөйләрбез. Республикада район эчендә соңгы көннәрнең күпләрне борчуга салган вакыйгасы кибет тирәсендә куерды. Халык мәш килеп азык запасы туплады. Нәтиҗәдә киштәләрдә тоз, шикәр кымы беткән чакларда булды. Яңасы арткан бәядән кайтты. Мондый ажиотаж сәүдә системасында бәяләрне гомумән бәйдән ышкындырды. Собаның ире кибетләрендәге бүгенге вазгыять хәбәрчебез Райла Галявина күзәтүендә. Илвина кибетенең ишекләре ябылып тормый. Кергән кешедә, чыккан кешедә күп дияргә кирәк. Сатып алучылар сумка белән дә, кочакка кыстырып та, арба тартып та, машиналарына ашыгалар. Бер түгел, хәтта 2 арба иярләгән әлеге гаилә яныннан эндәшмәй уза алмадык. Миңа 20 мартта 70 яшь тула. Мин шуңа Кыран аша үткәреп алым дип әйберләр диде. Мин әйбер кыйбатлана дип алмадым. Әзрәк кыйбатланган диде. Зыянна түгел әле пока. Мин олай әйбер кыйбатлана дип әйбер димим. Кыдай тагыла ташламасам, була ул барыбер. Кибетнең эчендә иртәнге якта кеше олай күп түгел, әмма йөреп торалар. Киштәләрдә тулы, товар бетеп бушап торган урыннарда күренми. Кими башлаганнары тирәсендә кибетчеләр арба тартып, тулыландырып торалар. Хәзерге вакытта кеше, конечно, әйберләрне бик күп ала. Чөнки бәя арту күзәтелә. Ул бездә генә түгел, барлык җирләрдә шулай ук. Киштәләр, конечно, бик күп кими. Аларны часто чыгарга тырышабыз, кешене продуктлар белән тәэмин итәргә тырышабыз. Киштәләр буш тормый, Аллага шөкер, бүгенге көндә. Халык куллануындагы иң соралган продукция шикәр кымы бу кибеттә бар. Аның беткәне юк, әмма бәясе генә тешли. Хайранга артты инде, конечно. Кайткан сайын артып кайта. Онсысы теге үзебездән тормый инде, кайту бәясеннән тора. Безгә поставщикларны китерә. Без шуның белән сатабыз инде. Кайту бәясе бүгенге көндә 94 сум килосы безнең кибеттә. Бәя арту шикәр кымында гына түгел, калган товарлар тирәсендә дә күзәтелә. Складта запас бетеп, яңа кайтканнарында бигрәк тә. Ярмалар бик күп атты инде безнең. Тузлар, сыйык майлар, аларда хайран атты. Алар бөтү нендә түгел. Халыкның теге борчылу не юк. Сәбәбе, чөнки барлык әйберләр тәгән бар, җитәрлек күләмдә. Тоз киштәләре дә тулы, ашка дигәне дә, вагы да бар. Ул 22-23 сум. Тоз җыйган кеше күзгә башка чалынмады үзем. Кара бодайның килограммы монда 144 сум. Сатып алучылар янына барып, аларның азык запасы туплауга фикерләрен сораштык. Юк, алмадым, берәй дә җыймадым. Нишәп алмадыгыз? Минем алай җыйганым юк. Алай җыярга уйламадым да, җыймадым да, бәя артмасын инде. Ул бит инде фисугыдан иде эшләнгән бит инде, эшсез вакытта артырга тиеш түгел дип уйлыйм мин аларны. Бездән генә сорап тормыйлар бит инде. Алганым юк, күпле. Тозлар, писукларыгыз бар име? Тоз бер пашкаларның дигәнем. Капшыклап алганыбыз юк, писукта алганыбыз юк. Арттырмасыннар инде, Пенсияләр безнең кичкенә 13 мең генә. Менә кара бирисез бит кибеттә бәяләр үзгәргәнме? Үзгәргән, 2 көн эчендә бөтенләй үзгәргән. Күп арткан име? Нәрсәләр арткан дип карадыгыз? Ипиләр арткан, бүтәннәрен әле ярмалар артык. Әйе. Менә пенсионер аламы мондай әйберләрне? Пока алады. Илвинаның күмәртләтә сату складында да тынычлык урнашкан. Капчыклап та, дәнәләп тә алучы күренмәде. Барлык продукция бар. Un, шикәр кымы капчыклап өелеп тора. Шәйләр, майлар да төрлесеннән тизелеп киткән. Халыкның соңгы көннәр ыгы-зыгысын сатучыдан белештек. Писук, он, шәй, май инде күбрәк алган әйбер ярмалар. Аларның бәяләре күп артымы? Бар инде, төрлечә. Писук бәясе үзгәрде дә, ярмаларда бар инде үзгәргән бәяләр. Ни булмады? Писукны күпме бәядән сатасыз? 4200. Аның нинди бәядә булган заманнары булды? Ел башында күпме тора ул? 2450 дә, 2350 дә булды инде.
Шуннан Шуннан әкренләп арттым. Халык һаман да аламы әле күпләп? Юк, хәзер алай иттереп, бу кадәр иттереп алмыйлар инде. Әзизләп кенә. Янәшәдәге пятерочка кибетенә дә кердек. Федераль дәрәҗәдәге бу сәүдә ноктасында да халыкның соңгы көннәрдә күпләп алган товар киштәләренә күз салдык. Тоз санаулы дәнәдә булса да бар, ә менә шикәр комы урыны менә шулай буш иде. Бер кулга 5 дәнәдә бирелү турындагы мәгълүмат тора. Сатучылар бу юклыкны халыкның күпләп алуы белән аңлатты. Кайтканы складта беткән. Товар көтәбез, шикәр комы да булачак диделәр. Ярмаларга кытлык юк, күлгә ташланганы кара бодай. Ул биредә 91 сум. Рәт араларында кеше йөри, һәркем үз кирәген ала. Вакыт торгаш, уянгач, шулай кибетләрдә йөреп кайтырга яратам. Бер көнне бер әйбер алам инде, авыр күтәрергә ярамагач, көн сайын әзәзләп алабыз. Тоз алдым, бер пашка. Тагы үземә кирәк шәйләр алдым инде. Шу айтып, Бәяләр кыйбатланды, артты дип күрәсезме? бәяләргә алай игътибар мен әйберне күрсәм, үземә ошаганын күрсәм, алай бәя белән дә кызыксынганым юк. Үземә кирәклесен алам. Менә халык кисәткенә ничектер нигә бирелде инде? Менә коткыга бирелде әйе. Бер нәрсә кирәк түгел. Кешенең шулай кисәткенә күпләп алуы менә шушындый нәрсә китереп чыгарды. Әзәзләп кенә алсаң мондый нәрсә килеп чыкмый бит монда. Бер 10 кеше бер сүз әйтә икән, 10 кеше телефон аркылы, WhatsApp аркылы шул көндә 100 кешегә җитә. Шул 100 кеше яңадан тагын 100 кешегә җиткерә. Менә шуннан барлыкка чыккан әйбер дип уйлыйм. Тагын бер ире сәүдә ноктасы бәрәкәт. Кибеттән сумка күтәреп чыккан апа каршына килдек. Аңардан да соңгы көннәр вазгыятенә карата карашы белән кызыксындык. Апа, менә бик күп әйберләр алып кибеттән чыгып киләсез. Нәрсәләр алдыгыз? Кибеттәге бәяләр ничек? Кибеттәге бәяләр бик үсүс түгел инде. Безнең ише пенсионерларга, аз акчалы эшләүчеләргә бик әйбәт түгел. Нишәтәсең, бер нишәттә булмый, 50 белән килә. Ансына гаепләп булмый. Ит әйберләр алдым инде кирәк бит. Ипи алдым, ипиләр дә хәзер кыйбатрак инде, элекке шикелле түгел. Әле 32 сум, я хәзер 37 сум булган. Нишәтәсең инде, бер нишләп тә булмый. Булганына канәгать булып торабыз. Алай артык әйбер алганым юк. Алганыбыз юк, семьябыз белән безнең 6 семья инде без, 6 кеше яшибез. Артыгын алмыйбыз. Җитә. Юк, артыгын алмадык берсендә. Olmadık. Менә әле бары бар әзрәк, шул бетсен, аннан соң алабыз инде. Кибет эше бай, товар төрлегеннән киштәләр сыгылып тора, бушап киткән урыннар да юк кебек. Кибетчеләр арба тартып, рәт араларында йөреп, кимәгән продукцияләрне өстиләр. Бернинди ыгызыга шаукым юк. Шикәр комының 10 килограммлы капчыгы 936 сум, тоз 22 сум. Кулга шикләүләр белән сату кагыйдәсен дә кертмәгәннәр. Товар кытлыгы булды дип әйтмәс идем. Кибет киштәләрендә әйберсез тормадык. Алда халыкны күпләп алай, бик күпләп алды дип әйтә алмыйм. Беткән урынына яңадан товар кайтып тора. Бәяләр үзгәреше сизелде, әйе. Но алай күпкә дип әйтмәсем, оннар менә 10-15 сум, 20 сум артты микән инде. Артык бик күп артты дип әйтәсем килми. Иң күп шул песок артты инде, майлар арта инде. Безгә шул бәяләр артып кайткан бәяләр инде. Поставщиклардан артып килә инде бәяләр. Байлар сабасының икенче ире федераль шелтәре Магнитка да кердек. Шикәр комы киштәсе буш иде, без булганда аны да тулландырып куйдылар. Бәясе килограммының 62 сум 59 тиен. Бюджет вариант 89 сумлык сыек майда әлегә бетеп киткән. Хәзерге вакытта кайбер товарларга ограничениялар булды. Ул уннар, майлар, тоз, песок һәр кешегә җитсен өчен һәр кеше бер кеше кулына 3 туктан артык бирмибез. Һәр кешегенең дә аласы килә бит җитсен өчен. Товар безнең складта җитәрлек кайтачак, һәр көнне кайтып тора товарыбыз. Булган товарларны чыгарабыз, тизәбез. Менә сездә тоз юк булган көндә. Ул кайчаннан килгән? Безнең авиттан соң товар кайтачак, ул складта җитәрлек, барсы да кайтачак булачак. Просто кеше җитми дип күбрәк ала. Шуңа гына теге ажиотаж дип кенә дип әйтимме соң инде. Ә булай складта җитәрлек товар кайтачак була, авиттан соң кайта була. Кер юл кирәк яраклары, порошокларның да бәяләре соңгы көннәрдә күпкә артты. Аларның биредә акциягә кергәннәре, ягъни юнрак бәядәгеләре инде беткән, калганнары шактый кыйммәт.
Сәрдә авылыннан килгән Рәсимә апа, халык комсызланып товар җыймасын, кирәген генә алсак, мондый кытлык та булмас иде ди. Менә алмасыннар я шул. Кеше үзеннән үзе кытырып ала бит. Тегесе бер кеше алгачтан, "Эй, мин алайым әле, мин дә моны алайым" дип берсеннән берсе күреп алалар. Нәрсәгә алырганын белмәймен. Кайтып тора бит, кайтаралар бит. Корыктыларны да кайтмый икән, юк икән диделәр. Бар, алдык, Аллага шөкер. Куткага бирәсе Юк, коткага биреләсе түгел. Путин бабаебыз биреп тора, Аллага шөкер, кайтарып тора. Менә шушы 4 эре кибеттән тыш районда 300-гә якын кечерәк сәүдә ноктасы эшләп килә. Күргәнегезчә, аларның һәр кайсында бәяләр аерыла һәм шактыйга. Без бу вазгыятькә ачыклык кертер өчен район башкарма комитеты җитәкчесенең икътисад буенча урынбасары Марат Бахмановка мөрәҗәгать иттек. Безнең башкарма хакимияте һәм алкоголь инспекциясе тарафыннан даими рәвештә кибетләрдә бәяләрнең мониторингы үткәрелә һәм шушы социаль әһәмияткә ия товарларның булу яки булмавын күзәтү астына алабыз. Әлбәттә, кибетләрдә шушылык шикәр, тоз, кара будай, көнбагыш маеның бәяләренең уйнавы күзәтелә бүгенге көндә. Инде нәрсә әйтәсе килә, бәяләрнең уйнавында, инде үзебезнең дә уйнавында һәм кайбер товарларның булмавында үзебездә дә халыкта да гаеп бардыр, чөнки шул күп кенә товарларны запас белән җыябыз дип әйтик, моны эшләмәсәк яхшырак булыр иде. Чөнки әлбәттә безнең запасларыбыз бар, шул халык күп алу аркасында кибетләргә алып килеп, зур складлардан алып килеп урнаштырырга җитешмиләр. Запасларыбыз бар, шул менә шикәр комын мисал итеп алсак, аны бит республикада җитештерәләр. Әлбәттә аны бетүенә ышану минемчә дөрес түгелдер инде. Әлбәттә, әйтәсе килә халыкка гына түгел, кибет хуҗаларына да инде кабаттан тагы бер фикеремне җиткерәсе килә, товар бәяләрендә уйнамасыннар иде. Шул ук, мәсәлән, шартлыча инде 1 сумга кайткан товарны 3 сумга сату дөрес түгелдер инде ул. Менә шушы инде кибет хуҗалары белән халык арасында сөйләшү дип түгел инде. Мөнәсәбәтләрне җайга салсак, алга таба бар нәрсәдә көйләнер дип әйтик инде. Хәзерге вакытта халык бераз тынычланды кебек. Әллә кирәген туплаганга, әллә бәяләр тизгеннән ышкынганга аңламассың. Республика җитәкчелеге азык запасының җитәрлек дәрәҗәдә булуын ышандыра. Барысы да вакыт эше. Яңалыклар белән таныштыруыбызны дәвам итәбез. Быел мартның кыл уртасында Татарстан Республикасы Авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министрлыгы карары нигезендә республика хуҗалыкларының язгы кыр эшләренә әзерлеген тикшерү башланды. Комиссия беренчеләрдән булып җаваплылыгы шикләнгән Симит җәмгыятенең әзерлеге белән танышты. Эш планнарыннан алып машина, тракторларның ни дәрәҗәдә төзеклеге ачыкланды. Гөлшат Галиәкбәрова дәвам итә. Күзге кыр эшләре төгәлләнергә өлгерми, инде киләсе елның язгы чәчүләре өчен әзерлек башлана. Авыл хуҗалыгы машиналарын, тагылма коралларны эш сызыгына әзер булырлык итеп киләү, кыр эшләрен кауып-хәтәрләрсез башкарып чыгу һәр белгечнең һәм механизаторның бурычы. Язгы эшләргә кирип киткәнче техник караулар да шул нияттән үткәрелә. Җаваплылыгы шикләнгән Симит җәмгыятендә бөтен төр техника әзерлек сызыгына куелган. Бу сезонда 12 берәмлек техника, 3 чәчү агрегаты катнашачак. Ашлама һәм семенәләр җитәрлек күләмдә тупланып саклауга куелган. Һәр басуда нәрсә утыртылачагы да планлаштырылган. Техника һәм хезмәт куркынычсызлыгы буенча да эшне тәртипләп алып баралар. Машина трактор паркында һәр эшне үз вакытында оештыру, ремонт эшләренә иртә тотыну аны вакытында башкарып чыгу мөмкинлеге биргән. Яз инде ул һәр вакытта шул үз вакытында килер инде, но быел кар күп булды инде. Үзегез белгәнегезчә, әлдә менә һава торышы әле бик салкын тора, кышкы погода кебек инде ул. Шуңа күрә инде без яңа елга кадәр бөтен булган авыл хуҗалыгы тагылма коралларны, техникаларны быел инде алдан да сизелгән кебек булгандыр. Запчастларындагы яңа елга кадәр күбрәк алдык. Шуңа күрә авыл хуҗалыгы техникаларындагы яңа елга кадәр ремонтлап бетергә тырыштык инде. Бөтен безнең булган культиваторлар, 2 агрегат культиватор, яңадан өстәмә инде без алдык быелгы елда яңадан 2 агрегат тырма. Барлыгы инде безнең 4 асылма тырмалар булды. Яңадан калган техникаларның бөтен белорусларны, 150-ләрне бөтен булган техниканы ремонтлап яңа елга кадәр һәрберсен ремонтка кертеп чыгардык. Безнең инде бүгенге көндә хәзер әзерлек бара
техосмотр үткәрү өчен инде җегетләр бөтен селәгәт үз орнында һәрбер техника механизаторлар белән тәэмин ителгән, Аллага шөкер. Менә һәр көн сайын монда киләбез, барлыйбыз бөтенесен. Кирәкле запчастьны иртә белән сөйләшәбез специалистлар белән, нәрсә кирәк, моментында шул вакытында алып кайтып бирәбез. Безнең инде күбрәк яңа елга кадәр запчастьлар техника алдык инде, шуңа күрә бераз җиңелрәк. Барлык техникадагы бүгенге көндә әзер, тагылма кораллар бөтенесе дә диярлек, 100% диярлек әзер. Тракторлар тоже шулай ук бөтенесе ремонттан чыкты. Берсенә дә ремонт кирәк түгел. Инде ашламаларга килгәндә безнең инде җитәрлек күләмдә катлаулы ашламаларыбыз бар, чәчү үткәрергә. Аммиачный селитры бар 120 тонна. Бүгенге көндә безнең 42 килодан артык тәхсир итү мәтәсендә ашламаларыбыз бар. Яңадан 100 тоннага без заводка акча күчердек. Менә ансын шушы график буенча кайтачакбыз инде. Яңадан инде обстановкага карап ашламаны ларны туплаячакбыз. Инде былтыр без 73 кило керткән булсак, быел да шул 70 кило уровеньга дип җыйнабыз. Әле мартның уртасын гына узып барабыз. Көннәр суык, басуларда, гомумән һәр җирдә калын, каты кар катламы ята. Шуңа күрә махсус комиссия техникаларны әзерлек сызыгына куеп, комплектлаштырып, агрегатлаштырып кую вариантында эшләмәде. Ләкин авыл хуҗалыгы министрлыгы, район авыл хуҗалыгы идарәсе белгечләре машина трактор паркындагы, ремонт мастерскойындагы, ашлык складларындагы эшнең барышы белән җентекләп танышты һәм бәя бирде. Техник карауларның иртәрәк үтүе кимчелекләрне төзәтү өчен дә, эшләрне төгәлләү өчен дә мөмкинлек бирә. Безнең бар техникада главный чыккан ремонттан. Алар ремонт чыкты. Чәчкечләр, культиваторлар, пассионный комплекслар, тырма һәм башка төрле нинди агрегатларыбызга кирәк языкышларны алар төзек хәлдә, ремонтланган хәлдә. Бу сибет хуҗалыгы инде яңа лахатлык бу эшләрне бетереп куйды. Бүгенге көндә тракторлар ремонты аларның битеп бара һәм менә сез күрәсездер инде, алар уже техосмотрга әзерлиләр, бу еллар тракторларны сибет хуҗалыгы язык эшләрен вакытында алып чыгарга әзер дип әйтергә кирәк. Менә без хәмдә Симена складында торабыз бит. Сименаларда бик әйбәт күренә. Аннан инде Сименаларны агулау өчен агулау машинасы аларның бер генә ел сезон эшләгән яңарттылар. Ул дагы төзек хәлдә, әйбәт хәлдә. Шуңа әйтергә кирәк инде сибет хуҗалыгы җәмгыяте быел язык эшләрен вакытында яхшы сыйфат итеп башкарып чыгар дип. Сишәмбе көнне комиссия районның 8 хуҗалыгында булып техниканың язгы эшләренә әзерлеге, хезмәтне саклау, шулай ук үсемлекчелек буенча чаралар үтәлешен бәяләде һәм баллар куйды. Симет җәмгыяте 44 балл җыеп 2нче урынны алды. Икенче җәмгыяте иң югары 50 балл җыеп 1нче урынга лаек дип табылды. 3нчедә Зөфәр Мөхәммәтшин крестьян фермер хуҗалыгы. 20 мартта халыкка көнкүреш хезмәте күрсәтү һәм торак коммуналь хуҗалыгы хезмәткәрләре көне билгеләп үтелә. Соңгылары көнкүрешебез матурлыгын, чисталыгын тәэмин итүчеләр. Елның кайсы фасылын гына алсаң да, алар гел хезмәттә. Бүгенге сюжетыбыз герое шушы тармакта 2 дистә елга якын эшләүче Алмаз Солтанов. Әлфия Мөбәрәкова хәбәре. Зур кызыл-сары төстәге КАМАЗ автомашинасы белән Саба урамнарындагы бункерлардан чүп-чарны җыючы Алмаз Солтановны белмәгән кеше юктыр ул мөгаен. 19 елдан артык Саба торак коммуналь хуҗалыгында хезмәт итә ул. Соңгы елларда Саба урамнарын чүп-чардан арындыруга үзеннән зур өлеш кертә. Һәр иртәсе диспетчерлык үзәгеннән эшкә юлланма алудан башлана. Менә бу стенага эленгән картада маршрут күрсәтелгән. Аңа ул бер күз салып ала да, сак кына эшенә кузгала. Менә Алмаз, почетка, исән сау-ер. Рахмат. Юлларыңда ак җәймәләр. Ярагы япа, без рахмат, исән сау эшләгез. Ярар, хәерле юллар. Рахмат. Юл уңаеннан хезмәттәшләренең хәлен белешергә дә вакыт таба. Машина ремонтлаучы Илнар Закиров Шамил Хаҗиевларга үз киңәшләрен бирә. Uzaq yıllar birgə эшләүче Фәрит Насиров белән дә фикерләшеп ала. Гомумән, коллективта үз кеше ул Алмаз. Аны бирүдә хуҗалыкның барометры дип тә йөртәләр. Алмаз Султанов безнең бик тырыш җегет. 14нче елына кайткан менә КАМАЗ машинасын егәрли, чүп машинасын. Аңарчы ГАЗ-53 3307 чүп машинасында эшләгән иде. 14нче елдан шушы КАМАЗда эшли.
Bunun табеліне қарасақ, 365 күннің бик сирек күннәре генә эшкә чыгылмаган кала. Шүп машинасында эшләр өчен бик тырыш кеше кирәк. Ул замечаниелар юк бу кешегә, бик тырыш җегет, тәртипле җегет. Техникасын вакытында карап, укытлап бирә. Бүгенге көндә Сабадагы торак коммуналь хуҗалыгында 75 кеше хезмәт итә. Алар һәр кайсы үзенә тапшырылган вазифаны намус белән башкара. Контейнерлардагы чүп-чарны полигоннарга ташуны алмаздан да оста башкаручы юктыр. Машинасы һәр вакыт төзек һәм тәртиптә булыр аның. Коллектив әйбәт. Менә ничә ел бергә эшлибез шу коллектив белән. Кирәк вакытта ярдәм итәләр, кирәк вакытта үзебез ярдәм итәргә тырышабыз. Төрле вакыт була. Аңлашып эшлибез инде. Бергә, Аллаһка шөкер. Шүп ташу машинасында эшләү бик авырдыр ул. Авыр дип. Төрле вакыт була инде, шүп күбәеп киткәч әзрәк. Тырышыбрак эшлибез инде. Әзрәк вакытта, әзрәк ял итебрәк эшлибез шунда. Елның кайсы фасылында менә халык шүпне әзрәк чыгара? Кыш көне әзрәк шүп. Менә хәзер шүп әзрәк инде. Яз көне җитеп килә, шүп арта башлый инде хәзер. Ул вакытта яллар юк инде. Көндәлек иртәнге 6-дан чыгып эшли башлыйбыз. Кичке 5-нче арта хәтле инде бер туктаусыз. Шул шүп күп алып бетереп барырга тырышабыз инде көндәлек. Шүпне менә көндәлек алабыз инде без аны. Шүп савытында урын була, халык кырыена салалар инде. Без аны җыштырып китергә тырышабыз. Безнең арттан яңадан бөтен техник килеп җыштыра, кешеләр җыштырып йөри инде аны. Булай район чиста. Менә кырыена салалар күп инде. Урын була, но кырыена салып китәләр. Әз генә шүп була, ул 1-2 кешеләр кырыена бушатып китәләр. Менә шунысы абитне инде арттан пычрак булып калуы. Саба урамнарының чисталыгы, тулы тәртиптә булуы менә шушы егетләр кулында да инде. Бәйрәм уңаеннан үзебезнең коллективка инде. Авыртмыйча, сау-сәламәт булып, техникалар белән эшләгән кешегә, былай эшләгән кешегә эшләрендә уңышлар. Хавыф-хәтәрсез, исән-сау яшәргә, эшләргә, бергә эшләргә язсын. Алмазга кушылып, аның йөрәк түреннән чыккан бу сүзләрен хупламый булмый. Чыннан да, урам җыештыручыларның гүзерләрен ишетик әле без җәмәгать. Сәлам. Әкрәнгә әйбәт әйе. Әйбәт, Аллаһка шөкер. Ярар, өйгә кайтканчы шашканча хәтле инде. Бик зактырмабыз. Алмаз гаиләсендә дә яраткан ир, кадерле әти. Тормышлары да гөрләп бара аларның. Тормыш иптәше Сирин белән 2 бала тәрбияләп үстерәләр. Яңа йорт салып чыкканнар. Алмаз бик тырыш, ярдәмчел. Гаилә өчен гел борчылып тора. Һәрбер эшләгән эшләрдә ярдәм итеп, киңәшләрен биреп, борчылып тора инде һәр вакыт безнең өчен. Эшендә дә, гаиләсендә дә хөрмәтле кеше безнең сюжет герое. Бер булганнан бар да була диеп, тикмәгә генә әйтми торганнардыр инде. Менә син белән киңәшлектә инде җир алырга уйладык. Шундан фундаментыннан башлап бергә инде. Ул ташып торды, мен салып тордым дигән шикелле. Балалар белән бергә шушы өйләрне җиткереп чыктык инде, Аллаһка шөкер. Шу өйләребездә исән-сау яшәргә, тигезлектә булып, балалар куанышы күреп яшәргә язсын, бергә. Менә тагын яңа көн туды. Алмаз кабат роль артына утырды. Хәерле юллар телибез. Эшләре уң булсын. Хак сүз, нык сүз тамырларга үтә. Тимер иман кебек була сүз, дип язган мәшһүр шагыйребез Гамил Авзал. Үткән атнада Саба дулкыннары телерадио компаниясе журналистлары балалар иҗат үзәгендә сүз хикмәте белән кызыксынучы укучылар янында булды. Тулырак Диләрә Җаббарова әзерләгән хәбәрдә. Үзенең гүзәл һәм чиста табигаты, парклары, орманнары, спорт төрләре, кунакчыл хезмәт сөючән дустана кешеләре, истәлекле урыннары белән бай. Бәлешне авызын ачып процессны һәркем кызыксынып көтә. Бер мизгел аннары өстәле бәлешнең төбәдә тәмлеге генә кала. Төбен тагын ваклап ахырда чәй эчәбез. Бөек грек шагыйре Гомер кешенең теле сыгылмалы, аның иге-чиге юк дип язып калдырган. Балалар иҗат үзәгендә эшләп килүче стоп кадр түгәрәгенә йөрүчеләрне бер максат берләштерә. Шул иге-чиге булмаган тел байлыгыннан оста итеп файдаланырга өйрәнү.
Олар хикаяләр, мәктәп тормышын чагылдырып, мәкаләләр иҗат итәләр, видеосюжетлар эшләп, аларны үзләре монтажлыйлар. Ораларында алга таба мавыктыргыч журналист һөнәрен сайларга теләүчеләр дә шактый. Шундыйларның берсе Соба гимназиясының 5нче сыйныфында белем алучы Алсу Габдрәкыйпова. Минем журналистика белән заниматься итәсем килә һәм кызыктырды. Мин күрдем дә, язылдым да, йөри башладым. Мин кешеләр белән сөйләшергә яратам, шуның өчен журналист буласым килә. Бу иҗади һөнәргә 40 елдан артык хезмәт итүче Әлфия Мөбәрәкова әлеге түгәрәккә йөрүчеләр белән даими элемтәдә тора. Журналист булам дигән кешегә иң беренче чиратта каләмен чарларга киңәш итәр идем. Төрле жанрларда иҗат итеп, төрле стильләрдә язып карарга кирәк, диде ул укучыларга киңәшләрен биреп. Кызыклы фразаларны блокнотка языгыз. Вакытлар узгач аны алып карап була, укып була. Түгәрәкне Соба гимназиясының музыка укытучысы Рәзинә Абдуллина җитәкләй. Түгәрәк инде 2 ай эшләй. Менә безнең бүген иҗат үзәгендә кунакта Әлфия апа үзенең инде көчле командасы белән, журналистлар белән безгә килделәр. Алар инде безгә бик күп сөйләделәр, ничек башларга, үзебезгә бик күп максатлар алдык. Алар белән бергәлектә инде без шушы түгәрәкне нәтиҗәле итеп эшләргә дип уйлап торабыз. Журналист булу өчен фикерли белергә, кызыксынучан булырга, эшеңә җаваплы карарга, үз өстеңдә эшләргә иренмәскә кирәк. Бу очрашуда катнашкан әлеге һөнәр ияләренең уртак фикере. Шулай ук ТРК хезмәткәрләре матур тапшырулар артында күп нечкәлекләр яшеренгәнен, моның зур хезмәт нәтиҗәсе икәнлеге турында да әйттеләр. Менә шушы бүлмәдә менә бер кадрны уйлагыз. Менә ул общий кадр. Менә бер кадрда без общий бөтенебездә күренәбез. Аннары ул общий кадр дип атала. Аннары средний кадр. Менә яртыгыз гына күренәсез. Ул шундый тәртиптә бара тиеш. Безнең бүгенге журналистлар белән очрашу безгә бик күп мәгълүмат бирде, бик кызык иде. Аңлаган әйберләрдән булды, аңлап бетермәгән әйберләрдән булды. Һәм журналистиканың структураларын аңладык. Бу очрашу өчен бик зур рәхмәт. Түгәрәккә йөрүчеләр өчен биредә яңалыклар күп булса, Соба гимназиясының 10нчы сыйныфында белем алучы Диләрә Закирова журналистика белән әзме күпме таныш. Журналистика тормышы белән инде мин күптәннән таныш. Минем әнием дә озак еллар журналист, корреспондент булып эшләде. Һәм бәлки нәкъ менә шуның өчен дә мине журналист тормышы шулай кызыксындыра башлагандыр. Интервьюлар алу һәм сюжетлар төшерү мине шушы журналист тормышында бик кызыксындыра. Район үзәгеннән читтә яшәсәм дә, түгәрәккә килү минем өчен бер дә авырлык тудырмый, ди Килдебәк урта мәктәбенең 8нче сыйныф укучысы Әлфизә Ибатуллина. Ул Туктар авылыннан. Ул мәктәп миңа бик ошый, бик матур. Аның төзелеше ул бик заманча. Андагы укытучылар миңа бик әйбәт белем бирәләр. Без бергә олимпиадаларда, конкурсларда катнашабыз, урыннар алабыз. Киләчәктә минем журналист буласым килә. Балалар иҗат үзәгендә эшләп килүче түгәрәкләр күп кырлы. Җитәкче Стоп кадр түгәрәгенә дә зур өметләр баглый. Телестудия түгәрәген башлап җибәрергә булдык, чөнки яшьләр, балалар бу юнәлеш белән бик кызыксыналар. Бу түгәрәк барышында балалар матур итеп сөйләргә, сөйләм телен үстерәләр, әдәби телләрен баеталар. Камера каршында үзләрен дөрес итеп, матур итеп тотарга өйрәнәләр. Һәм журналистның авыр эше белән танышалар. Бу зур эш инде әлбәттә, шуңа күрә без бу эшкә үзебез генә тотына алмыйбыз. Безгә телерадиокомпания савыклары бик зур ярдәм күрсәтә. Яшь журналистларның максатлары зурдан. Бу эшләрендә аларга уңышлар юлдаш булсын. 21-22 март язның көн белән төн тигезләшкән вакыты Нәүрүз бәйрәме буларак билгеләп үтелә. Нәүрүз язны каршылап, язгы чәчү эшләре алдыннан үткәрелә торган халык бәйрәме. Бирнә җыю йоласында авыл халкы мәдәният хезмәткәрләре онытырга ирек бирмәй, елда яңартып тора. Бәйрәм якынлашкан көннәрдә безнең иҗат төркеме дә Тимершык авылында үтүче чараның шаһиты булды. Бирнәй җыюны олысы кешесе Нәүрүз такмакларын әйтеп авылның иң зур Ленин урамыннан башлап җибәрде.
Нәүрүз дигәндә яңа көн, җирнең кояш тирәсендә әйләнүгә бәйле яңа цикл башлануына күз алдында тотабыз. Ул көн белән төн тигезләшкән вакытка туры килә. Яз килүен табигать та, кешеләр дә зур түземсезлек, яңа өмет, хыяллар белән көтеп, аны менә шундый күркәм йолалар белән каршылый. Юмарт хуҗалар халыкны капка төбендә сәламлый. Бүләкләр арасында ни генә юк. Төрледән төрле савыт-саба, урын җир, тукымалар, сөлгеләр. Ә балалар өчен иң күңеллесе зур сумкалар белән тәм-том җыю. Уңган хуҗабикә Гөлира Биктимирова бирнә җыючы халыкны бүләкләрдән тыш бер савыт йомырка белән каршы алды. Идәме түтәй, тизрәк бир күкәй, безгә бирсәң бер күкәй, Гөлира апай таугын салыр 10 күкәй. Әлбәттә, бүген 10 салды, менә сезгә бирәм инде. Рәхмәт. Йомырканың үз магик көче бар. Ул бөтенлек, муллык, тормыш түгәрәклеге символы. Хуҗалар никадәр юмарт булса, алар өчен ел шуның кадәр уңышлы булачак. Без инде гомер буе көтү өстендә бит. Әле генә яңа елны каршылаган шулай итеп көтеп, менә инде Нәүрүзне каршылабыз. Әлбәттә, инде иң беренче чиратта мин илебезгә, көнебезгә тынычлык теләрем. Табигать шундый матур бүген, кояшлы, балалар да шат. Менә аларга конфетлар өләшәбез. Әлбәттә, бу бәйрәмне инде көтеп алабыз. Безнең балачакта да шушылай бу беренче майларны каршылатырган идек. Мин үзем Сабай авылында үстем. Бик матур итеп каршылатырык бәйрәмнәрне. Әлбәттә, менә һамандагын шушы йолалар дәвам итә әле безнең Тимершыкта. Гөлсинә һәм Фәнис Нурисламовларның милли итеп бизәлгән капка төбенә килеп җиттек. Ризыклардан сыгылып торган өстәл артында күмер самаварыннан чәй эчү чараның кульминацион өлеше. Шушы урамның аш-суга оста хатын-кызлары кайнар коймак, кабартма, кош теле һәм башка тәм-томнар әзерләгән. Авылда гореф-гадәтләрне, йолаларны саклау һәм буыннан буынга тапшыруда мәдәният хезмәткәрләре мөһим роль башкара. Халык бик матур итеп бүләкләрен алдан әзерләп куя, балаларга сый-хөрмәтләрен әзерлиләр, өстәлләр әзерлиләр. Без бу бәйрәмне елда менә шулай матур итеп үткәрәбез. Бездә бу Нәүрүз генә түгел, Сабан туйлар, калган бәйрәмнәрдәге матур итеп үткәрелә. Халык бик актив, biz үзебезнең авыл халкыннан бик канәгать. Барсына да менә шушы форсаттан файдаланып рәхмәт әйтәбез. Безнең әлеге чарада бүген катнашалар фольклор ансамбленә йөрүче иң актив өлкәннәребез. Алар безне бүгендәге менә һәр вакыттагыча матур итеп куймаклар, чәйләр белән каршы алдылар. Алар арасында инде безнең Гөлира апа бар, Лүтсия апа бар, Роза апа бар, Гөлсинә апа бар. Менә баянчыбыз инде безнең белән ияреп, өлкән яшьтә булса да, Шамил абый һәрбер чарада катнаша. Ул безнең белән бүген дә чыкты. Без һәрбер авылдашны, һәрбер кунакларны 20 көнне уздырылачак Нәүрүз бәйрәменә чын күңелдән көтеп калабыз. Барыгыз да бәйрәмгә килегез. Без беләк вакытта монда яллар юк әле. Бу яңалык, яңарак бит инде. Сабан тига бернә җыядырык. Менә бу Нәүрүзгә бернә җыюда шуқатлы күңелле. Балалар өчен дә, безнең өчен дә бу бит инде элек-электән килгән төрки халыкларының бәйрәме. Бәйрәмнәр күңелле үтсен. Нәүрүз мөбарәк бат. Бәйрәм программасы бай булачакмы сезнең Булатнада узачак чарада? Бәйрәмдә уеннар, җырлар, биюләр булачак. Бутка пешереп, килгән халыкны сыйлаячакбыз. Нәүрүз бәйрәмендә карга боткасы пешерелә. Икенче төрле аны зәрә боткасы дип тә йөртәләр. Зәрә рус теленнән тәрҗемә иткәндә зерно дигән сүз. Тимершык авылында үзләренең Зәрә тау башы һәм шушы исемне йөртүче урам да бар. Элек-электән балалар шушы биек тау башында сыйланырга, уйнарга яраткан. Тау башында ачылучы искиткеч матур күренешне өлкәннәр дә еш күзәтә. Менә бүген бүтән балалар шушы Ленин урамы халкы барсы дагын Нәүрүзгә багышланган зәрәгә җыю көненә чыктылар. Көнедәге нәкъ без теләгәнчә үзе салкын, үзе җылы, кояш карап тора шундый матур итеп. Менә бу бәйрәмне, гореф-гадәтне элек-электәннән безнең әбиләр, бабайлар, әти, әниләр аларда билгеләп үтә торган булган. Элек бик артык мөмкинчелек булмаган, шулай булса да кеше эш белән бергә ялны рәткә алып барган.
шушы көнне элек карга буткасы пешерә торган булганнар. Ул карга буткасына ярманы айырым бер кеше, майны айырым бер кеше, казанын айырым бер кеше, тузын айырым бер кеше алып килә торган булган. Аны урамда, табигатьтә казан асып пешерә торган булганнар. Ул үзенә күрә бер генә агач кашык эләксә дә шушы карга буткасы үзенә күрә тәмле дә булган, туклыклы да булган, бай да булган. Менә шушы гырыф-гадәтне безнең дә балаларга, оныкларга матур яткәр итеп биреп калдырасы килә. Быелгы кыш карга бай булды. Өлкәннәр моны иген муллыгына байлыкка юрый. 20 март көнне тимершыклылар Нәүрүзне каршы алачак. Бәйрәм якынашкан көннәрдә кешеләр бер-берсенә кунакка йөриләр, үзләре дә кунак чакыралар. Булган үпкәләрен оныталар, бер-берсен гафу итәләр. Иң мөһиме гомерне уфтанмыйча уздырырга. Кичә хатын-кызлар арасында волейбол буенча Соба районы чемпионатының зона этабы җиңүчеләре ачыкланды. Шәхси эшмәкәрләр, авыл җирлекләре, оешма предприятие командалары катнашкан бәйге җиңүчеләрен тәбрикләү тантанасы да үтте. Соба спорт комплексыннан Әлфия Мөбәрәкова хәбәре. Хатын-кыз волейбол командаларының дәрәҗәсе елдан-ел арта бара. Моннан 10-15 ел элек оешып уйный башлаган командалар инде профессиональ дәрәҗәсенә күтәрелде. Даими шөгыльләнү, уеннар дәрәҗәсен арттыра, җиңүләр китерә. Соба спорт комплексында кичә булып узган район чемпионатының зона этабын күзәтергә волейбол уеннарына битараф булмаганнар җыелган иде. Җанатарлар командаларга көч биреп, рухландырып тордылар. Соба арена һәм гимназия командалары уеннарын күзәтәбез. Һәр ике якта көчле, әмма уеннарда җиңү бер якны гына алга чыгара шул. Организациялар арасында волейбол уйны башланганнан бирле без гел катнашып киләбез. Баштарак безнең призлы урыннар алган булган ие. Но соңгы араларда инде без призлы финалга чыга алмыйк әле. Менә быел инде Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте белән Аллаһга шөкер финалга чыгып, бүген 3нче урын алдык. Аллаһга шөкер. Нәрсәлектән шулай? Нәрсәлектән дип әйтим икән инде. Бердәм булдык инде, бер-беребезне поддержать итеп, бер-беребезгә ярдәм итеп, булышып, Аллаһга шөкер менә кызлар белән бердәм булып җиңдек. Алга таба мәйданга администрация һәм олимп командалары чыкты. Кызлар туп уйната белә анысы. Менә җиңәбез дигәндә җиңү шатлыгы икенче командага елмая да куя. Ул вакытта күңел төшсә дә, йөздә елмаю балкый. Чемпионатта Олимп командасы җиңү яулады. Бүтән командамга бик зур рәхмәт әйтәсем килә, үзебезнең директорга да, Хисам Фрифатриболевичка. Барлык уйнаган командаларга да бик зур рәхмәт. Сез 8 ел уйныйсыз. 8 ел, менә 8 ел уже спорт мәктәбендә укыйм. Үзем менә 8 ел көттем моны. Кайбер кызлар инде 12 ел көткән иде. Аллаһга шөкер, менә беренче тапкыр булдык, беренче урында. Сезнең җиңгәнегез бар иде мисаллары менәшә? Икенче урыннар, өченче урыннар алайык, беренче урын, беренче тапкыр менә безнең. Котлыйбыз. Бик зур рәхмәт. Елның елында хатын-кыз волейболчыларга Жанатар, Татарстан Республикасының атказанган юристы Рифат Закиров шәхси бүләкләр әзерлей. Ул быел да үз сүзенә турылыклы калды һәм иң оста уенчыларга бүләкләр тапшырды. Уеннар тамам. Уенчыларга һәм җиңүчеләргә аның иң кызыклысы пьедесталга басып бүләк алудыр мөгаен. Җиңүчеләребезне тәбрикләргә Соба муниципаль районы башкарма комитеты җитәкчесе Марат Рашат улы Ишниязов килгән иде. Ул иң элек ГТО нормаларын уңышлы үтәгән бер төркем спортчыларга значоклар тапшырды. Беренче урында Олимп, икенче урында администрация, өченче урында гимназия командалары.
Оларға бүләкләр, дипломнар, шәшәкләр тапшырылды. Біздің районда бетінде іш білен генә яшәмиләр, күпмедер вакытында эшендә эшләргә кирәк, вакытында ял итәргә дә кирәк. Менә шундый хәрәкәтләнеп, спорт белән шөгыльләнү инде ул мин аны ял итә дип саныйм үземчә. Менә безнең шундый турнирлар инде ул безнең район башлыгы килгәннән бирле районга башлык булып килгәннән бирле шундый безнең чемпионатлар уза башлады. Ул бик кызык рәвештә уза. Волейбол буенча гына түгел, төрле спорт буенча, футбол бигрәк инде бездә кызыклы. Гомумән әйткәндә, безнең районда спорт һәр вакытта да гел алга таба барды. Моны дәлилләп әйтә алабыз инде безнең үзебезнең хәзер үзебезнең авыз тутырып әйтә алабыз. Спортсменнарыбыз да бар дип әйтә алабыз. Олимпия уеннарында катнашкан, паралимпия уеннарында катнашкан. Безнең алдагы көннәрдә шундый үзебезнең чын спортсменнарыбыз тагында күбәйсен. Бу көнгә килгәндә хәрәкәттә бәрәкәт тиләр бит инде. Хәрәкәттән соң гел сәламәт буласың. Безгә беренчедән сәламәт милләт кирәк, инде безнең икенчедән сәламәт хатын-кызларыбыз, сәламәт балаларыбыз кирәк. Хатын-кыз волейбол командалары арасында район чемпионаты башланып китәр. Җанатарларны, уеннарны карарга чакырып калабыз. Иң көчле команда шунда ачыкланыр. Без район чемпионатын традицион рәвештә 2 зонага бүлеп үткәрәбез. Ул Шәмәрдән һәм Саба зоналары. Менә Саба зонасында әйткәнемчә 25 команда катнашты, 250-гә якын хатын-кыз даими хәрәкәттә булдылар. Хәзер инде менә шушы Саба зонасында һәм Шәмәрдән зонасында 1-нче, 2-нче, 3-нче, 4-нче урын алган командалар безнең район беренчелеген алдагы көннәрдә уеннары башлана район беренчелегенең. Һәм инде районның иң көчле командаларын билгеләячәкбез. Кичә Үзәк Шугалакта ир-ат командаларының хоккей сезонын ябуга багышланган уеннары да үтте. Хоккейчыларны Саба муниципаль районы башлыгы Рәис Миннеханов сәламләде, кызыклы уеннар теләде. Бозда үзара Саба, Шәмәрдән, Лесхоз командалары көч сынашты. Лесхоз командасы составында район башлыгы Рәис Миннеханов үзе дә уйнады. Һәр уенчы үз командасына максималь дәрәҗәдә җиңү китерү өчен тырышты. Командалар көчле иде, уеннар киеренке барды. Нәтиҗәдә 3нче урынга Сабаның Ястреб командасы, 2нче урынга Лесхоз хоккейчылары урнашты. Беренчелекне исә Шәмәрдән уенчылары яулады. 17 март көне Ханты-Мансийскида «Без бергә спорт» дигән исем астында паралимпиячеләрнең кышкы уеннары башланды. Райондашыбыз Байлар Сабасы егете 11-нче кышкы паралимпия чемпионы Рушан Миннагулов та әлеге ярышларда катнаша. Кичә ул 12,5 километрга ирекле стильдә чаңгы узышында беренче килеп алтын медаль яулады. Чын күңелдән котлыйбыз, алдагы ярышларда да җиңүләр телибез. Паралимпиячеләрнең кышкы уеннары 21 мартка кадәр дәвам итәчәк. Ханты-Мансийскидагы уеннарда Россия, Белоруссия, Таҗикстан, Әрмәнстан һәм Казакъстан вәкилләре катнаша. Спортчылар чаңгы ярышлары, биатлон, керлинг, сноуборд, тау чаңгылары, следж, хоккей дисциплиналарында ярыша. Узып баручы көннәр шундый яңалыклар алып килде. Һәр яңа көн яңа вакыйгалар кыры. Тапшыруларыбызны карап, районыбыз тормышы белән танышып барыгыз. Карый алмый калгансыз икән, социаль челтәрдә һәм YouTube каналында хәбәрләр белән таныша аласыз. Күп тармаклы җитештерү һәм торак коммуналь хуҗалыгы хезмәткәрләрен якынлашып килүче бәйрәмнәре белән котлыйбыз. Эшләрегез, тормышларыгыз һәр вакыт уң булсын. Бүгенгә саубуллашабыз. Яллар күңелле, имин тыныч үтсен.